Сезонлы йогышлы аурулар. Салкын тиеп грипп белән ширеләү вакыты якынлашты. Әлеге йогышлы ширеләрдән ничек сакланырга, табиб киңәшеннән башка үз белдегең белән төрле ысулларны кулланып яки антибиотиклар белән дәвалану зыянлы түгелме? Флюорография узуны ни өчен кичектермәскә, прививка ясатуның нинди файдасы бар? Татарстан радиосының иртәнге туры эфир программасы шушы һәм йогышлы ауруларны дәвалауның башка проблемаларына багышланды. Радио тыңлаучыларның сорауларына Идел буе федераль округының баш пульмонологы, профессор, Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы Равил Вәлиев җавап бирде. Табиб безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Равил Шамилевич, хәерле иртә. Сезонлы йогышлы аурулардан нинди саклык чараларын күрергә киңәш итәсез? Хәзер менә сезон үзгәрде. Бүгенге көндә инде температураны тагы да түбәнрәк төште. Шуның өчен сезон аурулар башлана. Без инде әйтәбез, вирус инфекциялары һәм грипп аурулары ешрак очрасак, ел сайын шушы вакытта алар башлана һәм инде шуның өчен ел сайын шушы гриппка каршы вакцинация уздырыла. Быел инде бу вакцинация башланырга тиеш август айында ук. Шул вакытта иртә прививка алган кешеләр арасында гына дөрестән дә гриппка каршы иммунитет булырга мөмкин. Моның өчен вакытында узган кешеләр алар киләчәктә дә шушы аурулар белән авырмас дип өметләнәбез. Табиб киңәшеннән башка үзең теләгәнчә антибиотиклар, башка дарулар белән дәвалануга мөнәсәбәтегез нинди? Бүгенге көндә вирусларга каршы булган дарулар бик әз. Менә гриппка каршы бүгенге көндә 2 дару гына ярдәм итә дип әйтеп була. Бүтән дарулар вируска каршы ярдәм итми. Инде антибиотиклар төрле вирусларга төрле антибиотиклар берсе дә файдалы түгел. Шуның өчен инде кешеләр безнең аптекларга барып, аптеклардан антибиотик алып куллану ул дөрес түгел. Антибиотикларында төрлесе бар. Алар микробларга да бер антибиотик бер микробка дан ярдәм итә, икенче антибиотик икенче. Шуның өчен монда инде табиблар гына рецепт нигезендә шушы антибиотиклар белән кулланырга кирәк. Халык рецепты дигән булып спирт, аракыны җылытып шуның парында дәваларга тәкъдим итүчеләр очрый. Аның файдасы бармы? Инде төрле реклама дип әйтәбез аны. Ул WhatsApp буенча да, инде социаль селтәләрендә дә тарала. Менә аракы белән суларга кирәк, я аракы белән битлекләрне шылатып, шулар белән суларга кирәк дип очракта әйтәсем килә. Алар берсе дә ярдәм итми, зыяннан башка бернинди файда китермәячәк. Әгәр дә инде менә бүгенге көндә инде кыш китте дип әйтеп була, ул кеше шундый югыш битлек аркылы сулый башласа, ул үзенең организмына зыян гына китерергә мөмкин. Инде вируска каршы бүгенге көндә әйтә алабыз, дөрестән дә менә сарымсак, суган ярдәм итәргә мөмкин. Бүтән матдәләр, табигый матдәләрдән файда юк дип әйтеп була. Кайсы бер кеше әйтә, бал белән кулланырга кирәк дип. Бал белән дөрестән дә шин бал булса, бал белән кулланып була, ләкин монда аңларга кирәк. Аның да шамасын гына белеп, аның белән кулланырга кирәк. Кайбер кешеләргә бал ярамый, аларда аллергия булырга мөмкин, кайбер кешеләрдә шикәр авыруы булырга мөмкин. Инде шуның өчен бал белән дә бөтен кешегә кулланырга тәкъдим итмим, кирәк вакытта гына кулланырга. Равил Шамилевич, вакытында флюорография үтү прививка ясатуга да тукталсагыз иде. Инде без әйтергә тиеш, әгәр дә кешеләр прививка уза икән, төрле вирусларга каршы, ул вакытта дөрес 100% гарантия авырмас дип юк. Андый гарантияны бер кеше дә бирмәй, бер табиб та бирә алмый бүгенге көндә. Ләкин әгәр дә кеше авырый башласа да, аның ул җиңел формада гына узарга мөмкин һәм инде авыр нәтиҗәсе булмыйча, авыр формаларга китермичә, ул исән калуы, аның һәм исән калуына түгел, сәламәтлеге яңадан тазаруы мөмкинлеге арта. Шуның өчен бүгенге көндә инде прививкалардан баш тартырга кирәкми дип әйтеп була. Ләкин аңларга кирәк, инде прививка бөтен кешеләрдә иммунитетны, вируска каршы иммунитет булмый. Кайбер кешеләрдә ул яхшырак, кайбер кешеләрдә кимерәк булырга мөмкин. Ләкин инде әгәр дә төрле вакцинацияга каршы төрле авырулар юк икән, ул вакытта вакцинацияны узарга кирәк.
Соңгы йогышлы авырулар фонында туберкулез авыруына игътибар кимеде кебек. Чынлыкта эшләр ничек тора? Кызганычка каршы, инде менә профилактик чаралау бүтән авыруларга караганда кимеп бара. Шуның өчен сәламәтлек саклау министрлыгы үзенең карарын чыгарды. Бернинди кимсетү булырга тиеш түгел бүтән авыруларга, һәм тулысынча ярдәм күрсәтелергә тиеш. Менә флюорография узган кешеләрнең саны кимеп бара. Шуның аркасында туберкулез белән авырган саннары кимерәк. Инде бер яктан караганда аңа шатланып була дигәндәй. Ләкин без аңлыйбыз, 2-3 елдан туберкулез белән авыручыларның саны артаячак вакытында шушы флюорографияларны узмаган аркасында. Шуның өчен яңадан кабатлап әйтәсем килә, флюорографияны вакытында узарга кирәк. Флюорография туберкулез авыруына түгел, бүтән үпкә авыруларында күрсәтә. Шуның өчен инде вакытында узасыз икән, ул вакытта төрле авырудан сезне вакытында сезгә ярдәм күрсәтеп була. Равил Шамилевич, телевизор караучылар сез үзегез эшләгән клиника белән дә кызыксына. Ул клиникада төрле авыруларга ярдәм күрсәтәләр, һәм мин дә шул ук клиникада эшлим. Ул Казан клиникасы дип атала. Инде Лушников урамы 10-нчы йортта урнашкан ул шул бинада. Мин анда инде кеше әгәр дә миңа мөрәҗәгать итәс килә икән, 201-106 телефоны аша алар яллалар, һәм инде мин аларны ул вакытта кабул итеп була. Ләкин бу очракта әйтергә кирәк, шушы менә яңа вирус авыруы таралмас өчен без инде беренче кешеләр үзләренең шушы яңа авыру белән авырмаган күрсәтер өчен каннарын бирергә тиеш антителларга. Һәм G дигән атала, аны инде лабораторияларда беләләр, ничек аласын һәм ничек ясыйсын. Менә шушы анализлар кулларында булырга тиеш. Бүтән әгәр дә инде дөрестән дә ул авыру бар икән, кешеләр арасында ул авыруны таратмас өчен. Равил әфәнде, әңгәмәгез өчен рәхмәт.